Bir ağayның үйінде тышқаннар артып кеткәч, хуҗа аларны ауларга керешә. Абзарда пышмак сайын тузаклар кырып чыга. Бәләнең аяк астында булуын аңлаган тышкан йорт хайваннары янына ашыга. Мин генә түгел, кайсыгыз да тузакка эләгә ала. Әйдәгез бергәләшеп котылу чарасын табыйк ди. Тавык, сарык һәм сыер бичара тышканның үзеренә борын гына чиертәләр. Тузакны синең өчен кырганнар, безнең өчен түгел ди тавык. Димәк, шишелешен дә үзең тап ди сарык. Кеше борчуы белән дә мәшәкатьләнеп йөрер хәлем юк әле дип карт кисә сыерда. Тышкан берничә көн ачлыктан интегә. Өненнән борынын төртергә дә шүрли. Аяк атлар алдынан 100 кат карана ашап иткән тавыштан да сискәнә. Көннәрдән бер көнне хуҗа кырган тузакка җылан элеге. Эләгә дә абзарга чыккан хуҗа бикәнең аягын чагы. Анан ишек кенә дәваласалар да, ул авырудан урын өстенә егыла. Хуҗа авыру хатынның күңелен күрү өчен тавыкны суеп, тәмле шулпа пешерә. Түшәктә авырып яткан хәләл шәфәтен карап, эшкә йөри алмый, ләкин балаларны ашатырга кирәк, сарыгын суеп, балаларын туйдыра. Озакта үтми, хатыны үлеп китә. Хәзер сыер тота алмам инде, аны кем иртә кич саусын дип, сыерын да сатып җибәрә. Тышкан буларның бөтенесен önеннән борын төртеп күзәтеп ята. Булар барсы да кеше борчуы гына иде. Хәзер кем исән дә, кем юк инде ди. Бүген сезгә бер мәгънәсез тоелган эш, иртәгә тормыш өчен иң мөһим нәрсәгә әверелә ала. Башка берәүгә булышудан баш тартканчы, 100 кат уйлагыз. Иртәгә сезгә дә ярдәм кирәкмәс дип кем әйтә ала? Бер заман шаян тапкыр бер кеше шундый игълан биргән. Кем дә кем байлыгына канәгать риза икәнлеген миңа килеп игълан итсә, шуңарга ишәгемне бүлеккә бирәм дигән. Бу хәбәрне губернаторга җиткерәләр. Ул шаян кеше янына килә дә, якын тирәдә байлыгына канәгать риза булган иң бай кеше мин, шулай булгач ишәк минеке ди. Гафу ит дип җавап биргән тапкыр кеше. Байлыгыңа тулысын чарасы булсаң, берәүнең мәхлук ишәген алырга килмәс идең дигән.